25 апрельдән 28-нә тиклем Стәрлетамак калаһында махсус хәрби операция геройларына арналган «Без бергә» дип аталган фестиваль оештырыла. Һаумыгыз, эфирда интервью, студияла Гөлсемә Эштанова. Һәм программабызның кунагы Стәрлетамак калаһының Ашкадар гәзите баш мөхәррире Рамил Мансуров. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Рамил, шулай итеп, «Без бергә» фестивале ул спорт фестивале яки мәдәни фестиваль гына түгел, ә мәдәни спорт фестивале дип атала. Ни өчен шундай зур киң итеп алынды ул? Был фестивальдың сакына тарихына төшеп киткәндә, без быел 4нче ел рәттән көрәш буенча асык кала турниры үткәрәбез Ашкадар кубогына һәм 2нче ел рәттән шахмат буенча шулай ук асык кала турниры үткәрәбез инде. Һәм быел ошо сараларды фестиваль киңлегенә сагарып, һәм уга махсус хәрби операциялар һәлак булган Валентин Вальшеев исемендәге конкурста өстәп спорт һәм мәдәни фестиваль дип атанак. Был фестиваль Ашкадар гәзитенең призларына оештырыла һәм һәрбер сара үзенчә мәгънәгә ия. Мәгънәһе турында алай булгас, мәсәлән, Балачаев исемендәге конкурс. Беренчедән үткән атнала тамамланды. Без үткәрдек конкурсында онлайн рәвештә. Монда Валентин Вальчаев исемендәге шигъри конкурс булды. Был конкурста 6 яшьтән алып шигырь язарга һәләтле балалар, яшьтәр, өлкән яшьтәгеләр катнаша алды. Һәм шуннан билдәләргә кирәк, был ни өчен Валентин Вальчаев исемендә оештырыла. Ул Валентин безнең үҙебезнең Стәрлетамак калаһы егете. Шигырьләр язайны һәм махсус хәрби операция башлангач та тәүге айдарында ук ул үз теләге менән хәрби операция юнәлде һәм Доставалов исемендәге батальонда хезмәт итте. Үкенечкә каршы һәлак булып калды инде. Ул башта ошо махсус хәрби операция башлангач та үзенең карашын, фикерләрен шигырьләре аша белдерде һәм йөрәге түзмәенчә, хәтта хәрби әзерлеге булмаганда, хәрби хезмәттә булмаганда үзе теләге менән юнәлде инде. Ул үз бала атаһы яхшы итеп эшләп йөрийне һәм берниме карамастан ошо юлда ситтә торып кала ала ине. Ситтә торып кала ала ине. Һәм ошо йөрәге ошо юлда хайланы һәм һәлак булып калды инде. Һәм без үз сиратыбызда үзебезгә бурыс итеп алдык, оның исемен мәңгеләштерергә дип һәм ни өчен был шәхескә тукталдык. Әйтик, башка хәрби операция катнашкан һәм дә үкенечкә каршы һәлак булган егетләребез күп. Мәсәлән, Валентин ул шигырьдә язучы буларак билдәле ине. Был шигъри конкурста унда һез беләмсә профессионалларда түгел, һәвәскәр шигырь язучыларда катнаштырганыгыз. Катнашучылар күп булдымы? Әсәрләр күп килдеме? Был конкурс әйтү үтемсә 6 яшьтән һәм эштәр башкорт телендә, рус телендә һәм татар телендә кабул ителде инде. Гомумән 50-нән ашу эш килде. Шуныһы кубаныслы Башкортстандан гына түгел, хәтта республиканың ситтәге өлкәләре Липецктан килде безгә хаттар, рус телендә язылган шигырьләр. Һәм нимә үзенчәлекле махсус хәрби операцияларда катнашкан егетләрнең үзләреннән дә шигырьләр килде был конкурска. Был конкурсның һөҗүмтәләрен барлап 25 апрель фестивальнең тәүге көнендә зур тантана оештырып, ошо тантанала шигъри бәйгелә, шигъри байрамда ошо җиңүчеләрне бүләкләп үтәбез инде. Унда Валентиндың якындары, гаиләһе, катыны, балалары ла катнашачак. Гомумән бuna ошо махсус хәрби операциялар катнашучылар, уларның геройларына арналган шигъри конкурслар, улар рус телендә, интернет киңлекләрендә еш үткәрелеп тора. Башкорт телендә һирәгрәк әле шулай да. Бuna ниндәйрәк темага яздылар һәм уларның әсәрләрдә кемдер баһалай? Был үзе билдереп китүенсә инде без тәү максатты әлбәттә ябай башлангыч шигырь язучылар арасында һәләтләрне, талантларны асыл итеп максатта куйдык. Шуңа нәкъ башлап язучылар катнашты безнең бәйгелә һәм эштәр инде киресенчә Башкортстан язучылар союзлары агзалары, билдәле шагыйрьләр баһаланы. Беренчедән Кәрим Булат безнең Стәрлетамак калаһында билдәле шагыйрь, шулай ук Марина Воронова һәм улай гына түгел, әйтик, иҗади кеше генә түгел бит инде. Илсур Мансуров Стәрлетамак фән технологияләре университетының Стәрлетамак филиалында татар һәм сугыш кафедраһы мөдире, татар телендәге шигырьләре баһаланды. Димәк, иҗади кешеләр дә булды һәм дә әдәби өлкәлә фән буенча шөгыльләнгән шәхесләр дә катнашты.
Был шигырь конкурсларында һөйләштек. Һеҙҙең менән һәм тағы ла фестивальдың шахмат буенча турниры бар. Ул шулай ук махсус хәрби операция героена арналган. Кем ул? Шахмат буенча турнир 28 апрелдә үтә. Гомумән был турнирда без икенче ел рәттән үткәрәбез һәм былтыр дөйем рәвештә һәлак булган ягъдиләргә арналга, быел иһә ул Тимур Фадиев исемендәге турнир булып торачак. Тимур Фадиев шулай безнең каланың егете, яшьләй генә егет. Ул яшь сагында, мәктәптә укыган сагында төрле яклап үтешкән бала булган инде һәм спорт буенча ла, физик күнегүләр буенча ла, шулай ук шахмат буенча ла уның ниндидер һәләтләре булган. Был әлбәттә шулай ук исемдә осраклы хайламанык. Ул шахмат буенча ниндидер уеннарда катнашып, ниндидер һөҗүмләргә ирешкән. Һәм бездәге махсус хәрби операцияларда катнашучылар һәм уларның гаиләләренә ярдәм итү үдәге менән кандидаттар эзләгәндә, ошо Тимур исемле егеттең кандидатураһын тукталып калдык инде. Тимур шулай ук бала сактан хәрби буларак юллана, уку бүткәчтә, мәктәптә үткәчтә әрми хезмәтенә юллана һәм дә киләсәк елны хәрби юлда хайлап, махсус хәрби операциягә юллана һәм үкенечкә каршы шулай ук һәлак булып калды. Һәм әйтергә кәрәк, уның атаһы шулай ук хәрби юл үткән инде, Чечен Республикаһындагы һугышта катнашкан һәм ошо уларның буында дәвамлы хәрби кешеләр булып тора инде. Һәм был турнирда шулай ук Тимурның атаһы, гаиләһе киләсәк инде. Был конкурста ла без кала асык конкурс дип игълан итсәк тә, турнирда унда каланнан ситтә башка балалар да киләсәк. Һәм быелгы турнирның үзенчәлеге шунда ла, быел ошо турнирда мөмкинлекләре сикле булган балалар да катнашты. Улар өчен аерым турнир үткәрелде. Калала 2 мәктәп эшләп килә, береһе уларның Аңгыраудар һәм Насар ишетүчеләр мәктәбе, икенчесе инвалид балаларга белем бирү үдәге инде. Ошо балалар үдәктә һәм мәктәптә шөгыльләнгән балалар шулай килеп шахмат уйнап үзләренең һәләтләрен күрсәттеләр инде. Демәк, был конкурста кызу үтмәксә, катнашучылар күп була. Аларга кызу үтмәксә һәм 7дән ашу кеше заявка бирелде. Бүгенге көндә аларның бөтәһен дә көтәбез инде. Һәм Ашказар гәзите оештырган тагы бер традицион спорт ярышларының бере, ул да булһа көрәш буенча турнир. Шулай бит, уның быелгы үзенчәлекләре нимәлә? Милли көрәште без әйтеп үтәмсә 4нче ел рәттән үткәрәбез һәм быелда ул шулай ук кала кимәлендә генә түгел, республика кимәленә сыгып, башка кала районнардан да көрәшчеләр килә һәм шулай гидән ашу көрәшне без көтәбез бүгенге көндә. Һәм быел шулай ук үзенчәлеге әлбәттә махсус хәрби операцияларда катнашкан геройларыбызга, батырларыбызга арнала. Ул монда һәлак булган егетләргә турында һүз бармай. Гомумән бүгенге көндә фронтта булган егетләргә уларның рухтарын ныгытып, уларны индидер кимәлдә менә без һезнең менән дип әйтергә, без бергә дип әйтү теләге менән ошо турнирда оештыра булдык инде. Гомумән был спорт ярышында, спорт турнирында кемдер катнаша? Республика буенча спортчыларны көтәһегезме? Республика әлеге быелгы кимәлдә республиканың төрле район калалардан көтәбез ярышлар. Өфе калаһы, Стәрлебаш районы, Ишембай районы мин белгәндәр инде. Һоннан асылганса тагыла берничә кала район бар. 4 көн дәвамында бара, 25-нән 28-нә тиклем һәм бына 3 көн еңүчеләр һәр көн дәвамында билгеләнә бара шулай. Һәр көн дәвамында, мәсәлән, шигырь бәйгеһендә безнең 12 лауреат булһа, көрәштә 36 еңүче була, шахмат буенча турнирда 27 еңүче дип билгеләнәк. Һәм bundan тыш махсус номинациялар бар инде, иң яшь катнашучы һәм иң өлкән катнашучы, жюри һәм судья ничек уйлый, ошоларга карап тагыла номинациялар була инде. Һәм әйтергә кирәк, фурсатны файдаланып, ошо тиклем әлбәттә еңүчеләрне бүләкләү зур финанс сыгымдар таләп итә. Бу җәһәттән Стәрлетамакта эшләп килгән безнең электән партнерларыбыз, дусларыбыз, гәзитнең дуслары елда ярдәм итеп тора. Быел да улар үзләре ярдәм кылыуда инде. Әлбәттә, бундай зур фестивальдә үткәрү ул күмәк эш таләп итә. Шулай бит, бuna сыныпта кемдер ярдәм кулы һеҙгә? Әлбәттә, бер яктан уйлаганда
4-5 кеше эшләгән редакция өчен был башкарып сыкмактай эштә бит инде. Шуңа кайһыбердә уйлап та куям инде, кирәк микән дип сөңги бит инде. Без былай да һәр номерда, һәр ханда махсус хәрби операциягә катнашучыларда уларның гаиләләрен яктыртып барабыз дип. Икенче яктан, газет бит бүгенге көндә ул кагызда сыккан газет кенә түгел, ошо каланың бер өлеше һәм дә ниндидер ул өлеш индереп яшәргә тиеш бит инде. Икенчесеннән, ошондай саралар ашала без яшьләрдә патриотик рухта тәрбияләргә тиешбез. Өченчедән, бүгенге көндә безнең өчен яуда булган, шулай башын һалган егетләрдә без һәр вакытта исләргә, уларда якты хатирә менән исләп торырга тиеш. Һәм кайһы сакта аптырап уйланып киткәндә, безнең мәсәлән менә көрәш буенча һәр вакытта Стартамак физик культура колледж директоры Михаил Мусакаев һәм дә Юрматы көрәш клубы җитәкчесе Илшат Кутлышин танау төшеп киткәндә әйтик микән, юк, алай булмай, әйдә быел да үткәрәйек, шулай дип төрлесе улар ярдәм кылудан дәртләндереп җибәрә инде. Әмма шахмат буенча калала шулай билдәле тренер Рафик Ибраков безнең һәр вакытта уның белән бергә эшләй, икенче ел рәттә инде Рамил Кустым була булмай, эшләй дип танауын төшермә килеп сага дип шулай ярдәм итә, уларга рәхмәт әлбәттә. Әмма финанс ярдәм иткән компанияларга Уралстрой групп компанияһы рәхмәт әйткән килә. Радмир Фахриев ул елда безнең ошо турнирга финанс ярдәм күрсәтә инде. Кала хакимияте әлбәттә, кала хакимияте бу эшне башкарып булмай, спорт комитеты бар бергә дур башкарыла эш. Бүгенге көндә 300-дән ашу кеше катнаша бу фестивальдә һәм приз фонды 2000-дән ашу. Шул вакытта 100 кеше мин уйлавымча әзерләй уны фестиваль. Димәк, әле конкурста катнашам дип теләк белдерергә һуң түгел. Һуң түгел әлбәттә. Килегез, катнашыгыз, бергәләшеп, терәк булайык егетләргә, бергәләшеп, уларның якты истәлегенә тугры калайык дигән теләктә. Шулай. Зур рәхмәт әңгәмәгез өчен. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, студиябызның кунагы Ашказар гәзите баш мөхәррире Рамил Мансуров булды. Игътибарыгызга зур рәхмәт. Сау булыгыз.